Хәерле имин көннәр теләп безгә алдагы котлау сәламен Кузнецк шәһәреннән юллаганнар. Һәр даим безне карап баручы мөхтәрәм милләттәшебез Алися Рамазанованың язмасын укып китәсем килә. Исәнме, Галия? Шын күңелдән сезгә эшләгән эшегез өчен рәхмәтләр укып, тапшыруны яратып карап баруыбыз турында җиткерәбез. Бүген исә сезгә мөрәҗәгать итүебезнең сәбәбе яраткан кайнанамның матур туган көн бәйрәме. Минем кайнанам, әнием сыман ук бик кадерле булган кешем Рамазанова Равилә Вильдановна зур Ширкли авылында 1945 елның 8 июнендә гаиләдә беренче бала булып якты дөньяга аваз сала. Әнидән соң бер артлы, бер энесе, 3 сеңлесе дә туалар. Шуңа да кайнанам алар өчен иң кадерле апа булып, әнисенең балалар караганда беренче ярдәмчесенә әверелә. Инде яңа гына сугыш афәте тәмамланган чор булу сәбәпле тормышлар билгеле булганча бик авыр була. Әле өстәвенә аңа бары 10 яшь чагында өйдә янгын чыгып, гаиләне тулаем яшәү урынсыз калдыра. Әмма тормыш алга бара. 1952 елны ул авыл мәктәбенең бусагасын атлап керә. Тырышлык куеп укып бетереп, хезмәт юлын авыл почта бүлегендә башлап җибәрә. Ул чакта бит почтальоннарның эше гаҗәеп авыр була. Хатлар, газета-журналлар, пенсиялар, булар барысы да көн сайын һәр йортка һава торышына карамыйча өләшенелә. Кайнанам мәктәптә укыган чагында ук аңа күрше егете Айса Рамазанов гашыйк була һәм узакламый кияүгә чыгарга тәкъдим ясый. Бер-берсенә карата мәхәббәт белән янган егет һәм кыз никах укытып, матур гаиләләрен кырып җибәрәләр. Татулыкта һәм мәхәббәттә алар бер артлы 4 балалары, 2 кыз һәм 2 улларын тәрбияләп үстерәләр. Кызганычка каршы, бар да әйбәт барганда, балалар инде үсеп буйга җиткәндә, көтмәгәндә, кайнана әтием вафат булып, сынык канат белән калган ак коштай, әнкәй балалар өчен әти дә, әни дә була. Йөрәге аша күпме әрнүләр чиккәндер ул, әмма тормыш һаман алга бара. Шул чак әни колхозга эшкә керә. Ат белән халыктан сөт җыеп йөри башлый. Балалары исә уллары йортта, кызлары өйдә ярдәм итәргә өйрәнәләр. Бар баласын да укытып, олы тормыш юлына бастыра. Аллага шөкер, барысы да аның йөзенә кызыллык китермичә, нәселләренә тап тидермичә, әниләрен шатландырып яшиләр. Әниебез бала оныклары өчен генә түгел, туган, дуслары, күршеләре өчен дә олы үрнәк булып яши. Бүгенге көндә бәхетле әни, әби буларак, балдан татлы оныкларының һәр казанышларына шатланып, картлык кичерә. Ул безнең өчен ышанычлы терәк һәм таяныч булып тора. Олы җанлы, кунакчыл, ягымлы әниебез, әбиебез бар булуы өчен без бик бәхетле. Бүген аңа рәхмәтләрнең иң олысын түбән генә башыбызны иеп әйтәсебез килә. Әниебез өстәвенә Аллаһ Сүбханәһу ва Тәгалә кушкан юлдан атлап, 5 вакыт намазын да укып, дин йолаларында үти. Өстәвенә аңа Хак Тәгалә әмере буенча хаҗ кылырга да насыйплар булды. Раббым, үзе кабуллардан гына кылсын иде әлеге изге гамәлен. Безне дә ул үз үрнәгендә кешелекле, туганчыл, кардәш җанлы, ярдәмчел булырга энди. Гомерне бит саннар санамый, аны эшләгән эшләр, узган юллар саный. Бүген улы яшендә булуга карамастан ул һаман да тик тормый. Яратып, оныкларын үстерешә, гөлләрен сөеп карый. Күп самлы дус туганнары, кода-кодагыйларын, күрше-күләнне ул пешергән тәмле ризыклары белән җылы кунак итә белә. Үткән инде, алга кара. Үтәр юлны матур үттең син. Гомерләрне үлмәс гөл иттең син. Рәхәтләнеп яшә әни син. Сөеклебез, кадерле фәрештәбез, яраткан әниебез, газиз әбиебез. Сине чын күңелдән гомер бәйрәмең белән котлыйбыз. Гыйбадәтле озын гомер, җан тынычлыгы, сәламәтлек телибез. Бала оныкларыңның уңышларына, бәхетләренә куанып, барлыкта, муллыкта яшәргә насыйп итсен. Гомер үтә димә, бер дә башың имә. Син бит әле безгә бик кирәк. Син әлдә дә матур, әлдә дә шибәр, тик кайгылар гына килмәсен.
иң изге матур теләкләр белән балаларың Нәкия, Ринат, Сәүбән, Мәрьям, Рафаил, Алиса, Зәйнәп, Хөсәйн, оныкларың Әлфия, Искәндәр, Арыслан, Мәрьям, Усман һәм Алсу, Динә, Усман, Рәсим, Хамид, Кәмилә, Онукшан Давыт. Хөрмәтле Равила Вилдановна, матур туган көнегез котлы булсын. Алдагы музыкаль бүлекне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Кояш gibi карасаң бер елмайып, бүтән дөнья китә шунда нурланып. Багышладың безгә бар гомереңне, шуңа бүген беләбез кадереңне. Гафу ит, әнием, кадереңне калдырсам, гафу ит кайчак, әгәр сине кайгырсам, әнием, әнием, сине шундый яратам, гафу ит, әнием, әгәр мине аңласаң. Күрсәтәсем, безнең өчен күпме борчу кичердең, һәм бер үзең авырлыклар күтәрдең. Гафу ит, әнием, кадереңне калдырсам, гафу ит кайчак, әгәр сине кайгырсам, әнием, әнием, сине шундый яратам, гафу ит, әнием, әгәр мине аңласаң. Bir kaçanda күрсәтмәдең, ни кирәген һәр вакыт белә идең. Безнең өчен һәр вакытта син үрнәк, мең яшьлек әни син безгә кирәк. Гафу ит, әнием, кадереңне калдырсам, гафу ит кайчак, әгәр сине кайгырсам, әнием, әнием, сине шундый яратам, гафу ит, әнием, әгәр мине аңласаң. Гафу ит, әнием, кадереңне калдырсам, гафу ит кайчак, әгәр сине кайгырсам, әнием, әнием, сине шундый яратам, гафу ит, әнием, әгәр мине аңласаң.